Хайырлы иртә, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова. Россия президенты Владимир Путин Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган чараларда катнашучыларга һәм оештыручыларга котлау телеграммасын юллады. Без бу чараларга дистәләрчә дәүләттән сәясәтчеләр, дин һәм җәмәгать эшлеклеләре, фәнни һәм иҗади даирәләр, масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләренең килүенә чын күңелдән шат. Идел буе Болгары тарафыннан ислам динен кабул итү илебез тарихында иң мөһим чорларның берсе булды. Аның күп динле дәүләт буларак формалашуына сизелерлек йогынты ясады. Россиянең бердәм һәм күп милләтле халкы формалашуда мөһим роль уйнады. Гадәттәгечә Казан саммит форумы хәләл индустриясе күргәзмәсе белән башланып китте. Анда катнашучыларны республика президенты Рөстәм Миңнеханов котлады. Киләчәктә хәләл ашамлыклар җитештерүдә актив хезмәттәшлек итәргә чакырды. Көнчыгыш һәм ислам мәдәнияте нечкәлекләре һәр экспозицияның вак детальләрендә күренә. Бер урында төрек көйләре яңгыраганда, икенчесендә кунакларны тәм-томнар, эчемлекләр белән сыйлыйлар. Көнчыгыш кунакчыллыгына берәү дә битараф түгел. Наливаем воду немножко, а потом добавим турецкий кофе. А потом немножко надо сгорит и все. Хәләл ашамлыклар күргәзмәсе масштаблылыгы белән сокландыра. 10 000 квадрат метрлы мәйданда чит ил җитештерүчеләре дә, үзебезнекеләр дә үз ашамлыкларын тәкъдим итте. Дөньяның 65 иленнән килгән кунаклар барысында игътибар белән күзәтте. Форум ислам дөньясы белән яңа элемтәләр урнаштыру өчен уңышлы бизнес-платформа булды. Быел ул Россия ислам дөньясы Казан саммит халыкара икътисади форумы һәм Идел буе Болгар дәүләтенең ислам динен кабул итүенең 1100 еллыгына багышланды. Выставка направлена на популяризацию халяльной индустрии в России, демонстрацию потенциала халяльного сегмента экономики, представление возможности презентовать продукцию потенциальных покупателям и партнерам. Казан саммит кысаларында беренче тапкыр бөтен дөнья халяль орд, халяль дей көне уза. Ачылыш тантанасында эстафета ачкычын Рөстәм Миңнехановка Көньяк Африка Республикасы делегациясе тапшырды. Хәләл ашамлыклар алмашу буенча хезмәттәшлек мәсьәләләре пленар сессия утырышында җентекләп тикшерелде. Айзилә Батырханова, Айнур Вәлиәхмәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Саммит иртәгә 21 майда Болгарда тәмамлана. Кунаклар Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан чараларда катнаша. Бу көннәрдә Болгар Ислам академиясендә дини белем бирү мәсьәләләре хакында фикер алышалар. Белем бирү форумнары циклы уза. Бу эш конференция гомум кешелек кыйммәтләре системасында Россия мөселманнарының тарихи мәдәни мирасы, Шиһабетдин Мәрҗани укулары, хәзерге заман чакырулары һәм янаулары шартларында иҗат институтларының роле. Шулай ук ислам белеменә багышланган халыкара саммит. Анда төрле илләрдән ислам югары уку йортлары җитәкчеләре, дин белгечләре, көнчыгыш мирасын өйрәнүчеләр катнаша. Быел Казан саммиты беренче тапкыр 3 көн бара. Бизнес-форум меңләгән катнашучыны җыйды. Булар министрлыклар һәм ведомстволар вәкилләре, дипломатлар, эшмәкәрләр, бөтен дөньядан җәмәгать эшлеклеләре, икътисад, финанс, банк өлкәсе, инвестицияләр игътибар үзәгендә. Саммитта катнашу өчен Казанга беренчеләрдән булып Төркмәнстан парламенты рәисе Гурбангулы Бердимөхәммәдов килде. Успешно развивается партнерство. Соңгы вакытта Төркмәнстан белән Татарстан арасындагы мөнәсәбәтләр яңа дәрәҗәгә күтәрелүгә көчле этәргеч бирде. Икътисад һәм инвестиция өлкәләрендә хезмәттәшлек уңышлы үсә. Безнең илдә КАМАЗ, Татнефть, Казан вертолет заводы эшчәнлеген аерып билгеләп үтәсем килә. Зур эшләр догадан башлана. Казан саммит ислам дөньясы илләре арасында икътисади мөнәсәбәтләрне үстерү өчен төп мәйданчык һәм бу юнәлештә перспективалар зур. Объем активов исламской экономики уже оценивается. Хәзерге дөньяда мөселман илләрнең роле сизелерлек арта. Ислам икътисады активларының күләме 3,6 триллион доллар белән бәяләнә. Дәүләтнең халыкара аренада бәйсез сәясәткә ия булуы ислам дөньясы илләрен ышанычлы хезмәттәшләр итеп күрергә мөмкинлек бирә.
Соңгы 3 елда Россия белән ислам илләре арасында товар әйләнеше чирек тапкыр арткан. Аграр сәнәгатьтә уңышлы эшләр. Сауд Гарәбистаны әмирлекләренә, Оманга, Мисырга хәләл продукция сатыла. Көньяк Көнчыгыш Азия, Якын Көнчыгыш һәм Африка белән дә элемтәләр ныгый. Индонезия вәкилләрен Россиянең хәләл ит белән тәэмин итү кызыксындыра. Хотим же, чтобы больше мяса из России. Без Россиядән күбрәк сыер һәм сарык итен китерүләрен телибез. Әлегә итне Австралиядән сатып алабыз. Тик аның хәләл булуына ышанып җитмибез. Россиядә без аның хәләл булуына ышанабыз. Форумда катнашучылар Татарстан территориясендә хәләл хаб булдырырга тәкъдим итте. Россия җитештерүчеләре өчен бу тагын да уңайлы транспорт логистикасы. Азык-төлектән тыш медицина өлкәсендә дә хезмәттәшлекне башларга кирәк. Insulin is the only vaccine people is. Диабет белән авыручыларга инсулин кирәк. Мондый авырулар ел сайын арта. Ни өчендер? Хәләл индустриясе сертификацияләнгән инсулин булдыру мәсьәләсен хәл итә алмый. Аңа ихтыяҗ зур. 2025 елга ислам икътисады активлары $5 триллион җитәргә тиеш. Глобальные вызовы последних лет и месяцев не могут не оказать негативного влияния на исламскую экономику. Однако происходит и восстановление экономической жизни, прогнозируется рост халяльных потребительских расходов, инвестиций исламских финансовых технологий. Африка илләреннән дә зур делегация килгән. Алар кофе, кара чәй сатарга, туризмны үстерергә әзер. Туризм өлкәсен үстерү өчен Россия кешеләренең Кениягә ешрак килүләрен телибез. Бездә дөньяның иң яхшы пляжлары, матур табигате. Халыкара саммит Казан Экспода уза. Мондый масштаблы вакыйгалар уздыру мәйданчыгы уңайлы һәм күп функцияле. Әлегә бу залларда икътисади мөнәсәбәтләр үсеше турында фикер алышалар. Бары килешүләрне дә теркәп баралар. Комплексның техник җиһазланышы трансляцияне бөтен ислам дөньясына күзәтеп барырга мөмкинлек бирә. Саммитта зур инвестиция проектлары турында да фикер алыштылар. Шуларның берсе Төньяк-Көньяк транспорт коридоры төзелеше. Ул ислам дөньясы илләре белән сәүдә-икътисади элемтәләрне ныгытуга юл ача. Фарис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Быелгы матбугат көне икеләтә бәйрәмгә әйләнде. Республика журналистлар берлегендә Татарстан журналистикасы һәм матбугатының ачык онлайн энциклопедиясе тәкъдим ителде. Басманың максаты киләчәк буыннарга бай рухи мирасны тапшыру. Әлеге вакыйгада журналист Ләлә Зәйнуллина катнашты. Дәүләт советы карары белән 19 май Татарстан матбугаты көне дип игълан ителгән иде. Әлеге бәйрәмнең шишмә башында гомерен журналистика белән бәйләгән, озак еллар матбугат министры булган Ислам Әхмәтҗанов тора. Ачык онлайн басмада Татарстан журналистикасы тарихы, танылган матбугат вәкилләре, баш мөхәррирләр турында язмалар урнаштырылган. Совет чоры газета журналлары, танылган дикторлар, телеоператорлар, хәзерге заман масс-медиа режиссерлар өчен дә урын бирелгән. Безнең журналистиканың тарихы да зур. Аның менә булган хәлләре дә зур. Төп мәсьәлә бу тарихны, татар журналистиканың, татар фикеренең тарихын җиткерергә киләчәк буыннарга. Бу зур эшнең башлыгына. Чөнки менә хәзер беренче этабын үткәрдек, аны хәзер эшләргә кирәк, аны тутырырга кирәк. Энциклопедия булдыру идеясе берничә ел элек туа. Әлеге хезмәт Татарстан Фәннәр Академиясының Татар энциклопедиясе институты белән бергә башкарыла. Журналистлар берлегенең инициативасы иде һәм аннан соң инде менә шу проект тормышка аша башлады, әкренләп. Башта без аны китап дип күргән идек, аннан соң инде бер ирекле шундый киң электрон энциклопедия дип башкарырга булдык һәм шулай итеп менә шундый проект тормышка ашты. Менә журналистика без тупланган формада хәзер журналистика турында аерым шәхесләр нидер басма мине кызыксындыра икән, хәзер шунда керәм дә эзли башлыйм мәгълүматны. Ләкин ул әйткәнчә тере материал булырга тиеш. Ул менә кеше нәрсәдер таба икән, менә монда җитешсезлек бар дип. Ул мөрәҗәгать итә ала, без аны киләчәктә бар материалны карыйбыз, ул фәнни яктан тикшерергә тиеш, объектив булырга тиеш, киләчәктә яңартылырга мөмкин. Сәләт оешмасының IT үзәге җитәкчесе Илнур Мөхәммәтҗанов Таджур рус сайтында энциклопедияның бүлекчәләрендә мәгълүматны ничек эзлисен дә аңлатты. Презентацияга журналист ветераннар да чакырылы иде. Алар үзләрен онлайн басмада күреп тагын да куанды. Хезмәт юлын шушы журналистикага багышланган кеше буларак бу минем өчен аеруча истәлекле тантана. Без бик рәхмәтле. Безнең язган язмалар алар гомерлеккә, мәңгелеккә буыннарга кала торган әйберләр. Әле безнең журналистлар йортында шуны хәтле кунаклар булганы юк иде. Беренче тапкыр менә безнең районнардан да
Эгерҗедән дә, Ютазыдан да, Бөгелмәдән дә, Әлмәттән дә килеп җиткәннәр. Энциклопедияга бүген 386 мәкалә, 355 шәхес турында мәгълүмат кертелгән. Киләчәктә онлайн энциклопедияның махсус коллегиясын булдыру ниятләнә. Басма бүгенге журналистлар һәм публицистлар тормышындагы кызыклы фактлар белән даими тулыланып торачак. Ләлә Зайнуллина, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.